Никитич, хөрмәтле Азнакай халкы, добрый вечер, наши ветераны, пенсионеры города Азнакаева, Азнакаевского района. Районыбыз оештыруга, быел инде районыбызда һәм шәһәребездә зур-зур праздниклар көтелә, инде бәйрәмнәр көтелә. Менә бу 1-2 ай эчендә шуларның берсе, дип әйтергә кирәк, бу 90 еллык Азнакай районына оештырыла 90 ел. Шәһәребезнең көне була, август айында, Алла кушса, матур иттереп үткәрәбез. Нефтчеләр көне була. Әйтергә кирәк, 4-нче бәйрәмендә ул подготовка к 50-летию образования Совета ветеранов Азнакаевского муниципального района. Менә шушы сораулар белән мин инде сезне хочу доложить кайбер әйберләр турында, иптәшләр турында, кешеләр турында әйтеп китәмен, эшләгән кешеләр турында, производственных показателей. Безнең татар халкында шундый мәкалә бар, үткәнен оныткан халыкның киләчәге юк дип. Һәм бу чыннан да бу шулай. Һәр көнебез яшәү өчен, тормышыбызны матуррак итү өчен көрәшәбез һәм шулай яшибез дә инде. Татарстан Республикасында районлаштыру 1927-1928 елларда башлана. Башта 8 район дип атала инде. Менә әйтергә кирәк, Тымытык районы, менә архивларда эзләп табып әйтергә кирәк, Тымытык районы иша 1930 елның 10 августында. 10 августында бу исторический дата. Азнакай районына караганда Тымытык районы озрак дип әйтәсем килә. Менә ул безнең Азнакай районы постановление СЭК төзелә 1931 елны иша. Менә 1958 елны Тымытык районы бетеп Азнакай районы кушыла. Һәм Азнакай районы дип йөртелә башлый. Бу исторический әйберләр. Шулай матур гына яшәп торган вакытта 1963 елның 1 февралендә безнең Азнакай районын кушалар Әлмәт районына. Без инде ул вакытта беләбез, Әлмәт районына кушалар. Бу Азнакай халкы арасында нәрсә дип әйтим? Кыенлыклар тура барырга кирәк, Әлмәттәгә барырга кирәк. Кәгазьләр артыннан, справкалар артыннан башкасы балисына барырга кирәк. Бар шушыннан соң указом Президиума Верховного Совета 65 года Азнакай районы Әлмәт районынан аерылып чыгып, менә бүгенге көнгә чаклы Аллага шөкер дип әйтергә кирәк, без Азнакай районы булып яшибез. Азнакай районы республикада иң зур районнарның берсе. Ул инде менә Мамадыш, менә Арча, Буа һәм Азнакай районнары, алар күләм буенча, җир күләме буенча, мал буенча, башка эшләр буенча, җитештерүләр буенча, ите-сөте буенча, менә алдынгы районнарның берсендә һәм аларның сафында дип әйтергә кирәк. Районыбызда кайдыр 60 меңнән артык кеше яши инде. Шуны шәһәребездә где-то 32 меңләп. Үзгәреп тора. Пенсия алучыларыбыз, ветераннарыбыз безнең кайдыр 20 меңнән артык кеше. Менә шушы халык белән ветераннар советы бүгенге көндә дә матурын әйттереп эшләп килә. 1992 елны указом президента Республики Татарстан был организован администрация Азнакаевского муниципального района. Безнең алда инде бу шаһитләр дип әйтергә кирәк. Аны җитәкләде Әнәс Гатович Исхаков. Ул каядыр, менә шундый карадык, 22 ел наче шушы эштә исполком председателе булды, глава булып эшләде. Соңыннан инде Мансур Камардинович 2005-2008 елларны җитәкләде. Рәфис Фатихович Галиев 8 һәм 11 елга чаклы. Бүгенге көндә
bizning rayonimizni 11-yildan olib, bek uңuшлыгына эшләп киләм. Шайдуллин Марсель Зуфарович, аңа исәнлекләр, саулыклар теләйбез. Районыбыз һәр вакыт алдан рәтләрдә, Аллага шөкер. Менә шушындай бәләкәй генә аз гына предложениеләр инде безнең история буенча инде 90 елга карата булган исторический данныйлар дип әйтергә кирәк. Менә мин күчәм инде әкрен генә үзебезнең ветеринар штабында ишунга карата булган әйберләр буенча без эшләп йөрибез, президиум эшли, кызларыбыз эшли, үзебез чабабыз. Архив мәгълүматларына караганда 72 елның февраль айларында Комсомол конференциясендә Азнакай районы ветеринар советы төзү турында карар кабул ителә. Февральнең 20-ләрендә примерно. Төзелә үзе 72 елның ноябрь айында. Менә кайчан атбиш әйтәрбез, ансын бергәләп сөйләшербез. Бу зур политический праздник дип әйтергә кирәк. Политический праздник. Менә моны матур иттереп, оештыруда бөтен кешеләрне администрациядә дә мин сорарым бергәләп бу әйберне матурлап итүчегә кирәк. Ул елларда комсомол райком секретаре Суфия Кашаповна иде, Җамалиева булды. Конференцияда КПСС райком секретаре Әнвәр Бәдретдин улы Багаутдинов җитәкчелегендәге районның барлык җитәкчеләре дә катнашты. Бу исторический мәгълүматлар. Яңа иҗтимагый оешма башында районның хөрмәтле кешеләре сугыш һәм хезмәт ветераннары торды. Беренче рәис итеп бөтен Бөек Ватан сугышы ветераны Фәйзи Зиннуров булды. Ул сайлана һәм ул бу 73 елдан алып 83 елга чаклы эшли, 10 ел күп бит инде. Аннары Ярхам Зиябетдин улы Хисамов кул астына ала бу эшне. 87-94 елларда ветераннар оешмасы башлык итеп Фатих Абдый Зәки улы Галиев тора. Инде 94-тән 2005 елга кадәр безнең җитәкчебез булды Абдулхай Вагид улы Рахимов. Ул колхоз председателе булды бит инде Мәлбагышта Ленин исемендә колхозда. Шушыннан пенсияга чыккач, менә ул почти 11 ел җитәкләде. Миңа калса инде 2005 елдан алып, менә бүгенге сәнгә чаклы, мен эшләп тырышып эшләп йөрибез. 16 ел үткән дә киткән шушы 20 мең халык белән эшләү дәврендә. Алар барысы да Бөек Ватан сугышыннан кичкән, соңыннан тәҗрибәле, абруйлы җитәкчеләргә әйләнгән фронтовиклар иделәр алар. Беренчеләр сафында торганнарның барысы да исән түгел инде бүгенге көндә. Әмма без аларның берсен дә истән чыгармыйбыз. Гомер буе аларга рәхмәтлебез. Аларның урыннары, мин әйтәсем килә, җәннәттә булсын. Инде исән кешеләргә бу оешманы матур иттереп алып барырга кирәк, эшләргә кирәк. Аның эшләре бик күп санап китсәк. Мин аларны санарга тырышмыйм, просто әйтеп кенә китәм. Ул чорларда инде колхоз-совхозларда, шәһәрнең сәнгать предприятиеләрендә ветераннар советлары төзү барды. Бөек Ватан сугышы, тыл ветераннары, гомумән барлык пенсионерларның исемлекләре барланды, журналлар ачылды. Беренче елларда Советның комсомол райкомы үзенә сыендырды. Урын юк иде. Менә Әнәс Катовичка рәхмәт, Исхаковка аның инициативасы белән ниһаять аерым бира бирелде. Бу бирада без бүгенге көндә дә прекрасно эшлибез, түбәләрен яптырдык, юллары ачык, коймаларны койдык, ремонтлар үткәрдек. Марсель Зуфарович ярдәме белән. Бүгенге көндә безнең 2 шахматный клуб бар, 2 бильярд уйныйлар егетләр дип әйтәм инде алдылар. Алар 40-лап, 60-лап хәвәскәр шахмат сөючеләр, домино уйныйлар, бильярдта йөриләр, спортның төрле буенча ярышлар үткәреп торабыз алар белән бергәләп. В дальнейшем становлении и развитии нашего ветеранского совета большую ленту внесли прежде всего участники Великой Отечественной войны 41-45 годов, а также ветераны тыла нашего района и города. Вот их имена. Имен я очень много буду говорить сегодня. Почему? Потому что надо отметить, это юбилей. Вот, поэтому вот некоторые Хакимов Кашив Абзый, Галиева Банат, Галиева Махиря, Хамни Халяф Абзый,
они были ответственными секретарями, делопроизводителями. Ахмадуллин Нурулла, Синявский Евгений, Хабибуллина Самия, Хафизов Кашиф Месагаттен, Хамитов Наиль, УПМ Кыргызстан, Газизуллин Рафат Абзы, Сукаиштан, Пипнуров Константин Аптюбинский, Валиев Харис Бринчимай, Галиев Фаик Алькиевда, Латыпова Хадишапа, Миргасимова Сейда, Мухитов Раез, Загратинов Вагыз, Саид Кулова Ямалапа, Хасашин Мубарак Гаряевич, Касымов Миргасим Абзы, Енин Иван Иванович, Айдагулова Жилягапа, Одногулова Зейтунеапа, Алисенсова Аллаға шекер 92 яшта, Замалиддинова Зәкия апа, Шигабуддинова Мугасим апа Тыматыктан, Шарапов Зиятин Утатадан, Муртадин Юсуф Абзы, МГДУ Азнакаевиттен, и Садариев Асхат, УПМ Кыргызстан, Ола Дуденка Исенсова Аллаға шекер, и Карина Евдокия Петровна Унодан, Насыбуллин Гариф Абзы, Зарипов Рейсе, Рейподан. Менә шулар белән без матур гына иттереп эшне алып бардык вакытында. Ну, Совет ветеранов нашего района 2000 года в дальнейшем организует свою деятельность по перспективному плану, утвержденный руководством нашего района. Каждый вторник недели мы проводим совещания. Я их, как председатель Совета ветеранов, слушаю. Они задают мне вопросы, я задаю им вопрос. Вот так совместно мы принимаем решения. И эти решения, они оказались очень правильными. Очень правильными. Вот. Хочется отметить целенаправленную работу наших председателей Советов, активистов, таких как Нурулла Абзы Ярунович Губайдуллин. Вот. Ему 83 года, я еще только поздравил, 1 июня, июля, то есть. Тухватыр Ниль Гемадович, Галиева Елисия, Гумина Мактуля, Харисов Азат Гатинович, почетный гражданин города Знакаева, Галиев Атлас, Фаттаков Машель, ПТС, Миргасимова Ильзя, заместитель председателя Совета ветеранов района и города, Валиулина Рима Кашуровна, секретарь Совета ветеранов района и города, Гайфуллин Рафи, Султанов Ради, Тумтыктан, Самаров Риев, Фатихов Илдус, Самигулин Илдар, председатель Совета ветеранов, Азнакаев Нефет, Шаяхмитова Наиля Бек, Моторит Тревышли, председатель Совета ветеранов, управления образования, Камалиева Натима Халяфовна, Маяк газетасында председатель Совета ветеранов, Майсара Павловна Бек, Моторит Тревышли, типография Зайшлеген, Замалиева Дилара, УПМ Кыргызстан, бұл бака алдарақ шерли, аңа исәнің саулық кіребіз, біз аның янында болдық, иінде болдық. Зиндорова Сирина Масазавод, Хикматуллина Рафика, страховой компания Тасир, ол біздің республика районда, республикада күрсәткән кіші, өзінің мотор иттеріп язған Насима Халяфовна белән бергә, алар күрсәттеләр безнең эшне, республикага, союзга, Россияга күрсәттеләр. Аларга зур рәхмәт әйтәсем килә. Расима безнең Шакирова, УАТ, Зайтун Загитович, почетный гражданин Азнакаева, страховой компании Чулпан, Рамиля безнең бик матур иттереп Ахметова райсоветның, Мөдәрис РПБында, Даутов Илдар, УПМ Кыргызста, Газизова Сания, барысында әйтмичә булмый иптәшләр, Ихсанова Сатира Азнакай киемнәре, Яруллин Мисагит, матур иттереп эшләде инде теге biz аны матур иттереп узаттык. Шер белән китеп барды. Садыкова Гульнур сельхозуправление, Мухасана Каримова сельхозэнерго, Завгария Зиннурова, Хакимова Гусина Гровода, Шафигулина Руда Закеевна Сыйырбадан, бек матур иттереп, җиренә җиткереп, Каримова Тәнзилә Райпадан, Зәния Ганиева школа номер 8, Харисапа Фаздалова Орыс, авыллардан Нәҗибә, әйтәсем килә Сукаиштан, Шайхулова, ол беренче урын алып кайтты республикада, ветераннар оешмасы буенча республикада. Хаева Галия икенче урын алып кайтты республикада. Зайдуллин Фаяз өченче урын алып кайтты Туйкадан. Зарипова Рузиля Урсайдан бик матур эшли. Сирина Урманай Галиева беренче урын алып кайтты үзенең китабы белән. 5 килограммлы китап. Язуда ол бик актив катнашты дип әйтәсем килә.
и Владимир Олег Учалли. Бик матур иттереп сабантуй үткәрде, Аллага шөкер. Андый сабантуйны әле нәшит күргәнебез юк дип әйттеләр участниклар. Лена бездән бик матур иттереп Гимаева эшли Чалтаймас авылыннан. Илмиребез Гарипов, Кәкриелга, Салихова Дайма, Карамалыда, и Альбина Әгіржеден, Сафиловна, и Илья Тюлин Аксан Татшуганнан, и многие другие. Менә шушы кешеләр белән посещаем ветеранов на дому, обследование условий жизни, состояние здоровья участников войны. Безнең инде барысы 20 меңнән артык участник ветераннарыбыз бар, пенсия алучылар. Бүгенге көндә районыбызда 10 участник войны калды. Всего-навсего. Шушының икесе хатын-кыз. Без алар белән һәр көнне элемтәдә сөйләшәбез, нәрсә кирәк, врачлармы, дарулармы, башкасымы, соцзащитаданмы, менә шушылар белән матур гына итеп эшләп ятабыз. Мен инде үзем гомер буе авыл хуҗалыгы системасында эшләгән кеше буларак, мен үземнең сөйләвемне шушы авыл хуҗалыгы на каратарак алып барам инде. Иген икән, ил тоткан диләр, татар халык мәкаләсе, легендарный руководительләрнең исемнәрен әйтеп үтәсем килә. Почему? Потому что 90 елдагы гомердә районның безнең руководительләребезне тирән эз калдырган шәхесләребез бар. Мин аларны әйтмичә никак булдыра алмыйм. Әз генә әйтеп китәм. Әз генә менә мин Мөслим районы ягыннан башлыйм инде. Эконом колхозы дип әйтәбез. Сатшуган, Якупов Нәфис Мәсәрович, Ахмадишин Сабир ага, Аппаков Сагадат Шариф Янович, Шалпы коммунизма колхозы, Гильязов Илдус Сабирович, Хабибуллин Насибулла Хабибулович Сукаеш, колхоз кавалер ордена Ленина, ол колхоз Тырыш, Гарифжан Галимов, колхоз Марыс, Кәкриелга, Гиляддинов, Мират Гиляддинов, участник войны, колхоз имени Тилмана, Урсаева, Каримов Ильяс Каримович, колхоз Лениндиула, деревня Муслимова, кавалер ордена имени Ленина, ансы минем әти бала инде, әтинен әйтмичә булмый. Харасов Сагир Харасович, колхоз Авангард, Тумутук, Султанов Борис Шайхов-Алиевич, колхоз Алга, Сильвер Сарлый, и Хаджи Ахметов Вагиз Хаджи Ахмет улы, дип әйтәбез, герой социалистик труда, долгие ұзақ еллар эшләде, ул үзенең авылында колхоз председателе, соңыннан авыл советы булып эшләде. Кашапов Загир Багаудинович, колхоз имени Мичурина Стерле, Рахман Кулов Тирмуз Мирзагитович, Мириханов Легендар Миргарифанович, колхоз имени Вакитова, Миннуллин Камил Фаракович, алар легендарный кешеләр вакытта. Фатихов Талгат Карипович, колхоз Уразман, село Учалли, Хайрутдинов Нуртдин ага, мин аны эшләгән беләм, тоже Уразман колхозында эшләде. Мухлисов Әҗмәт Карамулович, колхоз Сурит Октября, село Масягутова. Вәлиев Мөнир Салахович, колхоз 50 Октября, Әгерҗе. Ну, Тукайда да эшләп алды инде. Газизуллин Канагат Газизович, легендарный руководитель, колхоз 50 Октября, участник войны. Рахимов Абзый Габдулхай Багизович, колхоз имени Ленина, село Мальбагушево. Ахмадиев Миргалим Ахмадиевич Вария, аны бүтән халык белә инде, Таматык районы, Азнакай районы бит инде. Гараев Илдус Султанович, совхоз Аптюбинский, и Талибуллин Абзый безнең эшләде, Мендейде де, значит, Тукайда да, Чор Абдулда да. Менә они были, алар золотой фонд иде районыбызның. Шушы 90 елы арасында алар тирән эз калдырган Багаудинов Әнвәр Бадретдиновичнең алтын баганалары дип йөрттеләр. Электә һәм шушы историягә кирип калды, һәм ул шулай да. Менә минем әйтәс киләсе более молодые ветераны. Әйтеп килә. Баянов Хабиб Аглямович, Бакиров Равил Ильясович Урстайдан, Мухаммедьяров Ринат Азалиевич, күтәрде нәшеттәк, Азнакай совхозын. Закиров Илсияр Вагизович, так, әзрәк ширләп тора, без аңа исәнлек, саулык телибез. Рудизгий Дееш, Тымытыктар эшләде, молодые уже, аларны әйтмичә булмый.
Ахметов Ирик Махмутович Степей ауылында 16 жылдан артық эшләде колхоз председателе булып. Алар бар да тирәнес калдырган кешеләр. Шушы иптәшләрнең, шушы иптәшләрнең хуҗалыкларында Минтимер Шарипович, безнең первый президент, Шаймиев булып, Миннеханов булып, без алар районның семинарларын үткәреп, республикага таныткан җитәкчеләр булар. Әйтеп үткәннәре, әйтеп үткән яшь ветераннар дип әйтәсем килә. И минем әйтәсем килә по возделыванию гречихи, крупноплодных сортов гречихи. 80-нче елларны безнең Азнакай районы гөрләп шаулады карабыдай егү буенча. Без 10 меңнән артык карабыдай чәчәдек. Зур-зур уңышлар алдык без. 25 литрга чаклы җитте кайбер колхозларда. Уразманда, Экономда, Чалпыда, допустим, Нахитек, Тымытыкта, широкорядным способом барысына күрсәттек. Республиканский семинар булды. Нет, республиканский түгел, всесоюзный семинар булды. Бөтен министрлар килде, от Камчатки до Калининграда. Без аларны өйрәттек, китаплар бирдек, язганнарына җиттек. Менә шулар белән әйтергә кирәк, бер генә цифр әйтәм. Советлар Союзында әзерләнгән карабыдайлыгының 20%-ын Азнакай районы биргән икән. Менә бит инде зур саннар, ничек бу саннарны шушы 90 еллык юбилейда әйтмисең. Никак нельзя. Без алар белән горурланабыз. Без лауреаты государственной премии СССР, без 11 кеше идек, 11 кеше, икесе ученыйлар, алар берсе инде мәрхүм, берсе Татнискуда эшләп йөри. Безнең райондан 9 кеше булды. Менә алар. Извините. Ахмадишин Сабир абзый, Ахмадишин Анвер Ахмадишинович, Калимуллин Рифкай Шайхолович, Гильязов Илдус Сабирович, Мукутдинов Октябрь Алихович. Булар покойнилар инде. Булар теге дөньяда, аларның урыннары җәннәттә булсын. Аларга зур мин рәхмәтемне әйтәсем килә. Без инде тереләр дип әйтим, живые дип әйтим. Значит, Сабирҗанова Зинфира апа, бүген менә сөйләштем. Галия Бисахның Казанда яши, Вәлиева, Талгат Карипович, кичә генә аның янында булдык. Тоже, значит, мин дип әйтим инде, значит, менә шулай без дүртәү әле исән-сау, матурын әйттереп, эшләп, яшәп ятабыз. Вот. Менә рентабельность составил 250%, аңлыйсызмы? 250% рентабельность, это был удивительный саннар. Мен Уразман колхозының простой кешесен, о Габдуллина Мушаррафа апа 26 елына 22 декабрендә туган, аңа быел 95 яшь. 95 яшь. Мин аңа сөйләштем, бергә чәй эчеп утырдык, сөйләштек. Аның памяте, аның хатırı шул чаклы әйбәт. Ул кем әллә инде урыннар эшләгән. Ул парторгта булган, депутатта булган, 2,5 ел иде ул вакытта депутатларның. Ул комплексный бригадирында булган, но 1964 елда Фатихов Талгат Карипович килә колхоз председателе итеп сайлана Уразманда. Шушыннан соң уларны күндерә дуңгыз фирмасында заведующий булырга. 400 дуңгызым бар иде. Вот. Шушы дуңгызны ул 2 ел эчендә 1000 дуңгызды җитештерә һәм менә белмәгән кешегә әйтәсе аңлатасы килә, бер дуңгыз башына задача куелды, республика буенча да безнең тарафтан да куелды, бер дуңгыз башына 100 килограмм дуңгыз ите җитештерү. Вот. Шушы әйберне безнең 1500 центнер дуңгыз ите җитештереп, республикада 80% рентабельность белән Мушаррафа апа 2 мәртәбә Кызыл байрак ордены 1971 елны, 1981 елны
бүләкләнделәр. Менә әйтеп китәргә кирәк, ие булдым дип әйтәм инде, ие прекрасно ремонтлар үткәргән. Марсель Зөфәровичкә, Шайдуллинга безнең клубыбызда зур рәхмәт. Ул ярдәм итте, и агрофирмасынакай бөтен тәрәзәләр алышынган пластикага 9 тәрәзәсе дә барып карап чыктык. Коверлы, ниле, уты, суы, телевизоры бар. Миңа бер нәрсә кирәкми ди. Менә бит ничек. Аллага шөкер ди, менә шулай итеп матур иттереп яшибез ди. Йомгаклап нәрсә әйтергә кирәк. Шушындай зур праздниклар була. Праздниклар әйтеп киттем инде, 90-летие шәһәр көне, нефтчеләр көне, ветераннар советының 50 еллыгына әкрен атлап барабыз. Безнең инде руководитель булып Урманай совхозында Ягафаров эшләде, Фирднат Каюмович. Зак еллар эшләде. Анда 16 мең башкына сарык бар иде. Төрле сыр, кыргыз, терлекләр. Совхоз, яңа совхоз ел. Совхоз таралган иде. Фирднат Каюмович менә үзе ныклап торып эшләп, йортлар салып, комплекслар салып, рунога кіріп, республикада алдыңғы хозяйстволарға шығарды. Аның малайы бүгінсекінде зам Татнефтінің директорының замы болып ішлей. Біз енді аны Госдумаға кандидат етіп күрсәттік өзіміздің районда. Мен енді сұрарым. Ягафаров, Фирднат Каюмовичтың малайы, ұлы деп айтайым енді, Азат Фирднатовичны 17-сі, 18-сі, 19-ші сентябрлерде сайларбыз деп 100% сайларға керек. Почему? Потому что Татнефть ярдәме біздің районға үшін бек зор, аның саннары бек зор, айтып тұрмаймын. Менә шундый матур иттереп шәһәрбездә шундый эшләр алып барыла, күреп торасыз. Ремонтлар, объектлар, менә шушыларны тагы да арттыру өчен без Азатны Фирднатовичны сайлыйк. Матур гына яшәргә ятыны, бөтен ветераннарга, пенсионерларга, Азнакай халкына мен исәнлек, саулык телим от имени Совета ветеранов, от имени президиума. Biz бик матур иттереп эшлибез. Республикада әйдәп баручы ветераннар советы безнең Азнакай районы. Аллага шөкер. Аны мактанып та әйтергә була, дөресен дә әйтергә була. Чөнки 2 мәртәбә шушы 16 ел эчендә эшләгән дәвердә 2 мәртәбә выездной президиум бөтен республика халкын, бөтен председательләрен җыеп, аңлатып, ничек эшләргә икәнен күрсәтеп җибәрдек. Шуның өчен менә бик матур иттереп эшләргә ятсын. Исәнлек, саулык, тыңлап отырганыгыз өчен зур рәхмәт. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Сезнең хатлар аша төзелгән бәйрәмегез котлы булсын тапшыруын башлыйбыз. Беренче котлавыбыз Ягудина Фәнүзә Фатих кызы хөрмәтенә яңгыраячак. Тымытык авылында туып, бүгенге көндә Азнакай шәһәрендә гомер итүче Ягудина Фәнүзә Фатих кызының 5 июльдә гомер бәйрәме, 45 яшьлек юбилее туган көне. Сөеклем минем, моннан 45 ел элек шушы көндә син тугансың. Син дөньяга килеп беренче аваз салгач, сандугачлар сайрап җибәргән, карлыгачлар бәйрәм дип белеп күккә күтәрелгәннәр. Парсыз кошлар парланган, болытлар таралган, күк йөзе зәп-зәңгәр төскә кергән. Җирдә гүзәл гөлләр үскән, җимешләр пешкән, саф сулы чишмәләр челтерәп ага-ага иңешләргә кушылган. Үз артларыннан тагын әйдәп никадәрле чишмә елгаларны ертеп, диңгезләргә, дәрьяларга кадәр барып җиткәннәр алар. Шулай булмыйча, дөньяга туган һәр изге кеше табигатьне яшәртә, матурландыра,
тулыландыра. Җир җиләге пешкән, сыгылып җиргә төшкән гаҗәп матур, сихри вакытта тугансың. Туган көнендә чәчәк атарга берләнгән янар чәчәк кебек мәхәббәтеңә нур өстәсен. Акылың камил, йөзең кояш, йөрәгең мәңге яшьлек бишегендә тирбәлсен. Яшь каеннар зифалыгын телим сиңа, тәннәрең сау булсын, ягымлы көлүең гашык иттереп күңелемдә яңгырап торсын. Кадерлем минем, бүген гомер мизгеленең матур бәйрәме, хатын-кызларның акыл туплаган асыл иң күркәм чоры. Киләчәктә дә сәламәтлек, җан тынычлыгы, яңадан яңа куанычлар, мул тормыш телим. Әрнү сагыш белмә, гел шулай чибәр бул, изге дөньяның барлык рәхәтләрен күр. Бергә-бергә күңелле итеп яшәргә Ходай насыйп итсен иде. Бүген синең икеләтә дә бәйрәмең, безнең бергә тормыш корып яши башлавыбызга 5 июльдә 18 ел. Без бер-беребезгә таяныч булып, тормышка гашык булып, шатланып яшибез. Үрнәк булырлык ул тәрбиялибез. Тагын озын-озак еллар бер-беребезгә терәк булып яшәргә язсын иде безгә. Мәхәббәт җимешем минем, кояшта тудың микән, айларда тудың микән, әллә йолдызларның матурлыгын үзеңә җыйдың микән? Туган көнең белән котлап күңелеңә июль аеның кайнарлыгын, өлгереп җиткән җиләкләрнең кызыллыгын, җаның савын баса торган саф мәхәббәт телим. Мәхәббәт хисенең очы да, кырые да булмасын. Ул татлы тойгыдан мөлдерәмә тулып торсын. Бәхет кояшың мәңге балкысын. Нурлары җаныңда сүнмәсен, сүрелмәсен, түгелмәсен. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең, яраткан әмир улың, әти-әниләрең, туганнарың да кушыла шушы теләкләргә диелгән. Хөрмәтле Фәнүзә ханым, менә шушы матур сүзләр, матур теләкләр кабул булсын. Бәхетле гомерләр насыйп булсын сезгә. Насыйплар булган бөтен өсендә, икәү бергәләшеп күрергә. Син минеке, мин синеке, икәү икебез, кемнәр генә көнләшмәсен, икәү бер тигез. Сез дә безнең кебек кадерләрен белеп, матур итеп гомер итегез. Син минеке, мин синеке, икәү икебез, кемнәр генә көнләшмәсен, икәү бер тигез. Сез дә безнең кебек кадерләрен белеп, матур итеп гомер итегез. Яклаганда син, саклаганда син, куеннарыңда сөенеп яшин. Бу бәхетләрең булсын гомергә, булганыңа рәхмәт үзеңә. Син минеке, мин синеке, икәү икебез, кемнәр генә көнләшмәсен, икәү бер тигез. Сез дә безнең кебек кадерләрен белеп, матур итеп гомер итегез. Син минеке, мин синеке, икәү икебез, кемнәр генә көнләшмәсен, икәү бер тигез.
Зәңгәр экраннар каршына котлау тыңларга Котлыкаева Гүзәлия Әнәс кызын дәшәбез. Бүген безнең өчен зур бәйрәм. Безнең иң яраткан, иң кадерле кешебез әниебезгә 60 яшь. Сөекле әниебез, сине гомер бәйрәмең белән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Хәерле озын гомерләр, ак бәхетләр телибез. Мул, имин тормышта әтиебез белән тигезлектә, балаларыңның игелеген күреп, оныкларыңа куанып яшәргә язсын иде. Тормыш юлларыңда 3 балаңа да, 5 оныгыңа да, әтиебезгә дә ныклы таяныч син. Син булганга гына иңнәребездә тормышның авырлыгын тоймадык. Һәр чак балаларың, оныкларың дип яшисең. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын, кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә матур итеп яшәгез. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт сиңа. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Бу көндә сиңа нәрсә теләсәк тә аз сыман. Кайгы күрмә, ширне белмә, һәр чак яшә ямьле яз сыман. Күк йөзендә шиксез күп йолдызлар, иң яктысы фәкать син генә. Җир йөзендә күпме кеше яши, иң кадерлесе син генә. Юбилеең белән котлыйбыз, телибез бәхет кенә, сөендерсен һәр бер көнең, шатлыклар килеп кенә. Йөрәкләрдән чыккан назлы сүзләр, күңелләрдә булган саф хисләр, озын гомер, якты матур тормыш безнең сиңа әйтер теләкләр. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Ал син бездән тәбрик сүзен, шушы булсын олы бүләкләр. Тыныч тормыш белән гел шат яшәү, озын гомер безнең теләкләр. Рәхмәт сиңа, әни, озак яшә, бәхет, шатлык белән гомер ит. Чәчәкләргә кояш ничек кирәк, син дә безгә шулай кирәк бит. Туган көнең бүген, әни, гомер тажың. Балаларың җыелганнар, тормыш ярың. Тәбриклебез сине, әни, исән сау бул. Тулы торсын өстәлләрең, һәр вакыт мул. Яшәгез сез әти белән ширләнмичә, хәл-әхвәлләр сорашкалап көндәгечә. Biz балалар кайтып йөрик яныгызга, безнең кайту шатлык булсын сезнең җаныгызга. Яшик һәр чак бергәләшеп сау, сәламәт. Без исән сау булган чакта безгә рәхәт. Сез исән сау булган чакта безгә тагын да рәхәт. Көндә булмый туган көнең 60 яшең. Яшәгез сез итегезгә тагын 100 яшьне. Дөнья киңлегенә тиңлим әнкәемнең йөрәген. Әнкәй, сиңа бүләк итәм бөтен дөнья гөлләрен. Рәхмәт, әни, мең рәхмәт. Бар нәрсәгә булдың түземле. Сәламәт бул, кайгы күрмә, Ходай олыласын үзеңне. Сабыр, гади, кешелекле. Кылганнарың бары изгелек, борчуларың калсын үткәннәрдә, бәхетләрең булсын гомерлек. Ал син бездән тәбрик сүзен, шушы булсын улы бүләкләр. Тыныч, тигез тормыш, гел шат яшәү, озын гомер безнең теләкләр. Гомерең матур усын, әни, бәгырем. Кайгы хәсрәт килә күрмәсен, йөзең һаман көләч, матур булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Синең күңел сандыгыңа бәхет, шатлык тулсын. Гомеркәең аккан судай туктаусыз, озын булсын. Син бит, әни, безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, мәңге яшь бул, иң кадерле, газиз кешебез. Әни дип әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, уртак була, кайгыларың булса, югала. Иң изге теләкләр белән әтиебез, улың, киленең, кызларың, кияүләрең, оныкларың, кыда-кыдагыйларың котлады. Хөрмәтле Гүзәлия апа, гомер бәйрәмнәрегез матур күңелле үтсен. Алдагы җырыбыз сезгә бүләк булып яңгырасын.
рәнҗемә. Көткәндә кайтмасак, кермәсәк синең кулларыңа. Җиле давылы тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы эчендә, мең яшә никәем, мең яшә. Җиле давылы тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы эчендә, мең яшә әнкәем, мең яшә. Әнкәем, үстердең наз белән, өйрәттең гел уңай сыйфатка. Ынтылмай биргән һәр киңәшең, кем булып айларда торсак та. Җиле давылы тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы эчендә, мең яшә әнкәем, мең яшә. Рәхмәт барысы эчендә, мең яшә никәем, мең яшә. Җиле давылы тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы эчендә, мең яшә никәем, мең яшә. Барысы эчендә, мең яшә никәем, мең яшә. Мең яшә әнкәем, мең яшә. Фәрхетдинова Миңсылу Габдрахман кызы үзенең 75 яшьлек юбилеен каршы ала. Азнакай районы Таллы Бүләк авылында туып, хәзерге вакытта Азнакай шәһәрендә гомер итүче кадерле кешебез Фәрхетдинова Миңсылу Габдрахман кызының күркәм 75 яшьлек юбилее. Миңсылу апа, сине гомер үрләрен яулый-яулый шушы баскычка килеп җиткән матур юбилеең белән чын ихластан котлыйбыз. Тормыш киңлекләрен иңләгәндә, хыял канатларын талдырмыйча, куйган максатларына ирешеп яшәүче гүзәл зат син. Сиңа шатлыкларның иң олысын, сәламәтлекнең иң ныгын, гомернең озынын телибез. Туар таңнарың өметле, көннәрең тыныч, гомер юлың кояш кебек якты булсын. Картаюны сизмичә, яшәү дәртеңне сүндермичә, кайгы җилләренә юлыкмичә гомер итәргә язсын иде сиңа. 75 яшь әле матур гомер. Борчылма син килгән картлыкка. Исәнлекне күбрәк бирсен Ходай, калган гомерең үтсен шатлыкта. Синдәгедәй олы йөрәк, изге күңел бик сирәктер, әгәр булса да. Башкаларны уйлап яшисең син, инде 75-ең тулса да. Иң изге теләкләр белән энең Ринат, тормыш иптәше Фәридә, балалары Руслан, Гөлназ, Лилия, Юрий, Фирүзә, Илнур һәм 7 онлык котлый сезне күркәм юбилеегыз белән. Хөрмәтле Миңсылу апа, шушы матур 75 яшьлек күркәм юбилеегыз белән без дә кушылабыз шушы теләкләргә. Бәхетле гомерләр, сәламәтлек, җан тынычлыгы телибез.
Fikringine sizdirmişe yaşlık ömrümde Mingelin bir de kortaymi hamandan idir küte Ortayanın isim yürek mangaylar sığınsa da Üttü yaşlık cümlerlik Cırlarda cırlansa da Ortayanın isim yürek mangaylar sığınsa da Üttü yaşlık cümlerlik Cırlarda cırlansa da Yigasın bulay üzümün kanatlıday hisseder Elle yaşlığım kişiler eğlenip koydum iken Ortayanın isim yürek mangaylar sığınsa da Üttü yaşlık cülerlik Cırlarda cırlansa da Ortayanın isim yürek mangaylar sığınsa da Üttü yaşlık cülerlik Cırlarda cırlansa da Mehabbet yaşlarda diler Bulağın her kimde de Mehabbetsiz yaşap olamay Alı kaygan günlerde de Ortayanın ismi yürek mangaylar sığınsa da Üttü yaşlık cümlerlik Cırlarda cırlansa da Ortayanın ismi yürek mangaylar sığınsa da Üttü yaşlık cülerlik Cırlarda cırlansa da Endi bugungi topshiruvimiz oxirina yaqinlashdi. Hurmatli televiziya qarovchilarimiz, men Ilmira Sharifulina sizga xayrli umrlar, ko'ngilli bayramlar tilab sizning bilan sog' bo'lasham. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42.
Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаева. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.